Бәләкәй һәм яңа яраталар, шуңа рухият дип атыйлар. Сәләтнең игнәре җырлы һәм биюле апалар һәм абыйлар. Безгә барыбер җәйме көзме, малаймы әллә кызмы, сәләтлегенә булсын, рухияте генә булсын. Без әтә якларында да эс калдырабыз, алга да барабыз. Коршау яңа рухны, барасыңмы юкмы? Рухият сәләтле, бәл шуны безгә бәлки. İcat sələtni əzdə tabuşa ala. Sina kirəksi bezdən qalışma bala. İlk bir nişə adımızga taba yasayıq. Anketini tutur, һәм безгә бар дускайм. Сәркәш исәнме, барасың безгә киләме? Бу сине бәхет итәме? Җыйда без хәзер урнашабыз әтнәдә, буяушабыз ике ярым атнага. Син мине аңладыңмы? Әйберләреңне җыйдыңмы? Синең гомереңдә яңа бит аңладыңмы син? Син рухиятта бейби. Әй дустым, әгәр кемдә кисә раса, син әйт аңа бу рухиятың аюга баса. Һәм син аны көтәсең. Bu ruhiyat, həmisine kötəm, çidə şahdır başıyım, yegar ben dur beterəm. Bu ruhiyat, həmisine kötəm, çidə şahdır başıyım, yegar ben dur beterəm.